Hayırlı gün okuşular. Matematika dərsin başlayız. Bir-birigizге qarab yılmayığız әлі. Миңа да өзігіздің yılmayığınızı бүләк етігізші. Рәхмәт, yılmayı яхшы кәйеф барлыққа кетірі. Демек, ішләрібіз де гіл оң болыр. Математика деп аталған зор дүнияда геометрия исемен йөртүче қызықлы илдә барлығын сіз инде білесіз. Бу фән бик бұрынғы заманнарда ук барлыққа келген. Геометрия математиканың төп бүлекләренең берсе булып тора. Гео ул жир, метрия үлчәм дигән сүз. Геометрия геометрик фигураларны өйрәнү белән шөгыльләнүче фән ул. Кешеләр форма, үлчәмнәр һәм аларның үзара ничек урнаша алу турында белемнәрен йортлар, храмнар төзегәндә, аларны төрле бизәкләр белән бизәгәндә кулланганнар. Искә төшерик. Геометрик фигуралар нинди ике төркемгә бүленә икән? Бик дөрес, яссы һәм күләмле фигуралар. Хәзер экранда күрсәтелгәнчә, кызыл төстәге кәгазьдән түгәрәк һәм кисемтә кисеп алыйк. Килеп чыккан түгәрәкне диаметр буенча урталайга бүлегез. 2,5 түгәрәк килеп чыкты. Рәсемдә күрсәтелгәнчә, ярым түгәрәккә кисемтәне ябыштырыйк. Кисемтәнең бер очыннан тотып әйләндерсәк, күрсәтелгән фигураларның кайсысы килеп чыгар икән? Дөрес, бу 4-нче номерлы фигура. Бу фигураның исеме ничек атала икән? Нәкъ шулай. Шар. Табигатьтә шарга охшаган нинди предметларны беләсез? Тагын тамчы, планеталар, борчак, һәм башкалар. Нәрсә ул шар? Шарның башка фигуралар белән нинди охшаш һәм аермалы яклары бар? Бу объектлар төрле-төрле, алар аерылалар, әмма формалары охшаш. Түгәрәк һәм шарның аңлатмасы да бик охшаш. Түгәрәк үз диаметры тирәли әйләнгәндә шар дип аталучы геометрик җисем барлыкка килә. Ике очракта да бу үзәктән радиус ераклыгында урнашкан күп нокталар җыелмасы. Түгәрәкнең үзәген шарның үзәге дип, радиусын шарның радиусы дип атыйлар. Аермасы шунда гына, түгәрәк яссылыкта ятса, шар киңлектә ята һәм ул күләмле була. Белгәнебезчә, түгәрәкнең чиге ул әйләнә. Циркуль очы кадалган нокта әйләнәнең үзәге дип атала. О ноктасы белән билгеләнгән. Әйләнәнең үзәген аның нинди дә булса ноктасы белән тоташтыручы кисемтә ул әйләнәнең радиусы дип атала. Тамгасы белән тамгылана. Әйләнәнең теләсә нинди ике ноктасын тоташтыручы, аның үзәге аша үтүче кисемтә, беләбез инде ул диаметр. D тамгасы белән тамгалыйбыз. D тигез була 2R, демәк диаметр 2 радиуска тигез дигән сүз. Рәсемдәгечә шарны 2 кисәккә бүлделәр. Дип күз алдына китерсәк, геометрик җисемне бүлеп торган яссы фигураны кисем, ярым шар дип атарбыз. Шарның кисеме нәтиҗәсендә түгәрәк килеп чыга. Бу бильярд шары кисеме мисалында ачык күренә. Әгәр дә бильярд шары кисемен теннис шары кисеме белән чагыштырсак, теннис шары кисемендә түгәрәк түгел, әйләнә формасында тыш чагына килеп чыгар. Моны сфера дип атарбыз. Сфера ул грекчадан шар дигән сүз, ягъни шарның өслеге. Киңлектә урнашкан нокталарның бирелгән ноктадан, ягъни сфераның үзәгеннән бер үк ераклыкта урнашкан урыны ул. Шуңа күрә укучылар, барлык шар формасын алган җисемнәрне дә шар дип атап булмас. Димәк, теннис тубы да шар формасын алган сфера була икән. Мәсәлән, тагын да аңлаешлы булсын өчен, экрандагы шигырь юлларын укып китик. Шарда өндәге кебек тышкан яшәгән, шар эчендәге йомшакны кимереп бетергән. Шулай итеп шардан бушлык барлыкка килгән. Борынгы Грециядә түгәрәк һәм әйләнәне камиллекнең таҗы дип атаганнар.
Шыннан да әйләнәнең үзенең һәрбер нуктасыннан бөрктерле рәвештә урнашкан булуы аңа үзеннән үзе хәрәкәт итәргә мөмкинлек биргән. Һәм әйләнәнең бу үзенчәлеге тәгәрмәч килеп чыгуга да этәргеч булган. Әмма тәгәрмәчкә кадәр дә кешеләрнең авыр әйберләрне урыннарыннан күчерү өчен түгәрәк бүрәнәләр куллануы билгеле. Египет пирамидалары стеналарындагы рәсемнәр дә моңа дәлил. Пирамида төзү өчен зур-зур ташлар нәкъ менә шулай китерелгәнде. Шар темасына багышланган дәресебезнең теория өлеше тәмам.